Эй! Кая чыгып чап? Эй, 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 кая чыгып йөрисең? Карале, иптәш, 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 товарищ, товарищ, монда конкурс бар, апаем. Конкурс бар, ә нишләп йөрисең таяк күтәреп? Тавык куам. Нинди тавык? Нинди тавык? Үзебезнекен. Нинди тавык тагын? Сез кем соң? Тавык фабрикасы директоры Револьвер Гайнетдинович. Сезмени? Ә, исәнмесез. Күрмәдеңме? Нинди тавык соң? Менә тавык. Ну, тавык күргәнең бардыр бит инде. Ник яңа сортмыни? Әйе, безнең фабриканың селекционерлары уйлап тапты. Нинди? Теге страус белән кушкан иек. Авыл тавыгымы? Нәрсә килеп чыкты соң анда? Кем белгән инде, хәзер өч ел тота алмыйбыз бит. Ә, Казанга килдемени? Ә? Шушында килдемени гел? Инде әллә кайлардан куып бетердек, өч ел буе куабыз бит. Ә, итлеме соң инде ул? Ә, кем белгән, ашап караган юк бит әле. Ә. Менә ничек ояларына чыктылар, тотып булмый. Син шуны куып йөрисең. Әһә, бөтен фабрика белән куабыз, ни эшләгән дә юк хәзер. Күрмәдегезме тавык? Страус белән кушылып. Юк, монда күренми, значит, монда түгел. Ярар, алай булгач, монда конкурс бара. Сезне бөтен дөнья татарлары карый. Синини, Сибиби бөтенесе күрсәтә. Әнә, турыдан-туры. Во, во, во. Әй, галстугызны рәтләгез, эшләпәгезне дә. Бер килгәч, килгәч, тавык фабрикасы турында берничә сүз әйтеп китәрсез. Интервью, значит. Прямо CCBB карыймыни? CBB карый, әйе. Шибиби бөтенесе күрсәтә. Әнә, янә камералар, күрдеңме? Шибиби каналлары, виш, турыдан-туры трансляция бара. Әйе, револьвер Гайретдинович дидегезме әле? Әйе. Исәнмесез, тагы бер кат. Әйе, интервьюны шушында башладык дип исәплик. Әйе, ничек соң тавыкларның хәле ничек? Бер чама, бер чама. Хәзер инде өч көнгә бер генә ашатабыз. Ничек өч көнгә бер? Үлмиләрме соң алар? Нишләп үлсеннәр инде? Хәер, алар да демократияне аңладылар инде. Менә син ничә ай акча алганың юк? Безнең дүрт ай алган юк инде. Тавык та ияләнде инде хәзер, апаем. Ә, ул өч көнгә бер ашаган тавык күкәй саламы соң ул? Ә, күкәен сала ул салуын. Шулаймы? Ну, күкәй тоже әзрәк үзгәрде. Тышы җукарды һәм эчендә сарысы юк. Ә, сарысыз күкәйме? Аһа, аһа, ярар, кызык кына икән. Ярар, инде боларын без аның дөньяга холкына сөйләмәбез, а то көләрләр, татарлар өч көнгә бер ашый икән дип. Шуңа күрә без аларын интервьюга кертмик, яме? Хәзер матур гына менә интервьюны, так, бөтен җирегез дә матур. Интервьюны язабыз, болай дип әйтербез инде. Күп мин сезгә сорау бирәмен, нәрсә ул тавык дип, сез җавап бирерсез, аңлашылдымы? И шуның белән чыгып китәрсез. Әһә. Так, внимание, так, операторлар әзер. Нәрсә ул тавык? Юк, җавап бирегез, нәрсә ул тавыкка? Тавык ул хайван, ике аяклы, тавык күкәй сала. Тавык инде ул безнең тормышка кереп китте һәм, то есть кереп китте. Юк, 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 сез әллә кайларга кереп китмәгез, әйтеп торам бит, бөтен дөнья карый. Хәзер бит җанкисәгем бетте ул, элекке демократияләр. Конкрет кенә җавап бирергә кирәк, и бетте, китте, басты. Менә болайрак әйтик, мин сорыйм сездән, нәрсә ул тавык дип. Сез әйтәсез, тавык ул тиз үзләштерелешле, кило-кило, ә, тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле, кило-кило ярымлы, файдалы диетик ит тә. Менә шул җөмләне әйтәсез дә чыгып китәсез. Аңлашылдымы? Менә куыгыз аннан соң страусыгызны рәхәтләп. Әйе. Так, внимание, операторлар. Нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләш-т-т-т-т-тыр-тыр-тыр-тыр. Нинди тер-тер үзләштерелешле? Гади генә. Давай, игътибар белән генә, Рваль Гаязович, монда минем конкурс уздырасы бар. Ләүкә 95 конкурсы. Менә лауреатлар, булачак кешеләр монда көтеп тора сәхнә артында. Дипломатлар. Так, внимание. Игътибар белән. Нәрсә ул тавык? Тавык күкәй түгел! Нинди тавыкның күкәй түгел икәнен бала-чага да белә бит инде аның. Дөрес, игътибар белән, тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле, кило-кило ярымлы файдалы диетик ит. Аңлашылдымы? Аңлашылса, давай. Давай, пошел, тавык! Пошел, тавык күкәй түгел әле! Пошелым, мин аның операторга әйттем бит, башладык дип. Мин әйткән сүзне генә әйтергә кирәк. Тавык әле ул күкәй генә түгел и так далее. Так, игътибар белән, Иван Иванович, давай, так, внимание, давай, тавык. Давай, тавык күкәй генә түгел. Карале. Давайын нигә әйтәсең аны, ха? Давайын нигә әйтәсең? Соң давай дидең. Мин бит башла дидем сиңа. Ә, ә, аңлашылды. Башла, аңлашылды. Давай, Автомат Гайнетдинович, әйбәт кенә сөйләшик тә чыгып кит, ярыймы? Минем вакыт юк, конкурс уздырасы бар. Давай. Так, внимание. Так, нәрсә ул тавык? Чик. Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле 2-3 килограммлы файдалы диетик ит тә. Нинди 3 килограмм? Каян күргәнең бар синең 3 килолы тавык? Ник бездә бар бит ул? Ну сездә бардыр, халык күрми бит аны. Халыкка бит аны зәңгәрләнгән ярты килолысын гына сатасыз. Хәзер мин шуны эфирга бирсәм, бөтен дөнья чеби инде телевидение аркылы. Хәзер бит иртәгәдән миннән сорый башлыйлар, кая 3 килолы тавык симезе дип. Син миңа әйт, менә кило кило ярымлы диген. Ярар. Аңладыңмы? Ярар. Ну давай бутама инде, кара әле, автомат Гайнетдинович. Давай, внимательно. Так, внимание, так, чик. Нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй генә түгел, тиз үзләштерер. Җан кисәгем. Тиз үзләштерелешле, әйдә әйтергә өйрән әле. Тиз үзләштерелешле. Менә шулай. Әйдә әйбәтләп әйтәбез. Давай, внимание. Әйдә. Нәрсә ул тавык? Тавык күкәй түгел әле, тиз үзләштерер. Кара әле, җан кисәгем. Надоел син минеме? Хәзер менә рольләрне алыштырабыз. Менә мин хәзер директор, име? Син корреспондент. Мә, тот. Әйдә. Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле. Миннән сора, сарык. Миннән сора. Әйдә. Нәрсә ул тавык дип сора. Нәрсә ул тавык? Тавык әле ул тиз күкәй генә түгел, ә тиз үзләштереш. Ярар, менә шулай дип әйтергә кирәк. Үзләштерешле. Әйе. Давай, кара әле, сарык булма, әйме? Яздырабыз да кайтып китәбез. Минем конкурс уздырасы бар, апаем. Давай, так, внимание, әйдә. Так, внимание, нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле, кило, кило ярымлы, файдалы сарык ите дә. Нинди сарык ите? Нинди сарык ите? Каян таптың сарык? Әле яңа сарык дидем. Мин сине сарык дидем бит. Нигә сарык дисең син? Сарык. Син сарык булгач, мин нәрсә эшләргә тиеш? Давай! Игътибар белән соңгы тапкыр, кара әле, автомат Гайнетдинович, җан кисәгем. Бетерәсең бит. Бөтен передачаны юкка чыгардың бит хәзер. Конкурс бара бит. Так, әйдә игътибар белән. Нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле, кило, кило ярымлы, файдалы диетик ит тә җон да. Нинди җон, нинди җон, иман тәгаләңне каян җон таптың? Тавык җонлы була бит. Син үзең җонлы. Соң җонлы булгач. Барышкан моннан җан кисәгем бу интервьюны без Пулемет Гайнетдинович белән тавык куып йөргән чагында Хәйри Сабинең чебиен ашап куйдык. Вамир Әсхәдулла.